Шираттағы яңалық әтиәнилер ихтибарына. Татарстан китап нәшрияты Росмен нәшрияты белән берлектә балалар өчен кызыклы энциклопедияләр нәшр иткән. Сүзне коллегам Азилия Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябыз кунагы Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр редакциясе мөхәррире Айсылу Галиева. Айсылу ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Балаларның кызыксынуларынан чыгып, төрле темадагы энциклопедиялар нәшр иткәнсез. Без инде күзәтеп барабыз, Татарстан китап нәшрияты балалар әдәбиятына бик зур игътибар бирә. Әйе, бу энциклопедияларны чыгару белән узган елдан шөгыльләнә башлаган идек инде. Аның сәбәпчесе Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе булды. Аларның тәкъдиме белән узган ел 5 энциклопедия нәшр ителгән иде. Аларны балалар бакчаларына тараттык. Быел шуның дәвамы буларак тагын 10 энциклопедия дөнья күрәчәк. Аларның 5-сен менә мин бүген студиягә алып килдем. 5-се дөнья күрде, 5-сен җәйгә көтәбез. Алар өстендә эш бара. Нинди темаларга кагылырга булдыгыз? Әлеге энциклопедияларны комиссия үзе сайлап алды. Аларның тәкъдиме буенча эшләдек дип әйтим инде. Мин бүген алып килгәннәре менә кичә безнең бит инде космонавтика көне булды. Астрономия һәм космос дигән. Малайлар өчен бик кызыклы булыр футбол энциклопедиясе һәм өчесе табигать фәннәренә карый. Алар гаҗәеп хайваннар, терек табигать, диңгезләр һәм океаннар дип атала. Булар бөтенесе дә кызыклы. Мәсәлән, мин менә буларын эшләгән вакытта, булар балаларга әйләнә-тирә дөнья дәресләрен укыган вакытта географияны, биологияны өйрәнгән чагында өстәмә мәгълүмат булырлык бик файдалы әйберләр бар икән дип эшләдем, үзем эшләгән вакытта. Астрономия һәм космосны ансын әзерләгәндә инде монда планеталарда безнең планеталарның иярченнәре, төрле күк җисемнәре, кометалар, астероидлар бөтенесе турында татарча үзебезнеңчә аңлатыла, мәгълүмат бирелә һәм тагын шунысы да бар. Без барыбер урыс телле мөхиттә яшибез. Мәктәпләрдә дәресләрне, предметларны күбрәк урыс телендә укытыла бит инде. Шуңа күрә балалар тарафыннан сораулар тумасын дип, кайсы бер терминнарны җәяшендә рус телендә дә бирдек. Һәм шунысы да бар, узган елның ахырында бездә нәшриятта Адлер Тимергалинның астрономия терминнары сүзлеге дигән китабы чыккан иде. Менә бу ике китап бер-берсен шундый тулыландырып торалар. Йолдызлыкларны өйрәнгәндә, телескоптан йолдызлар караганда, анысында монсында кулланырга мөмкин, үзеңә кызыклы булган әйберләрне күзәтергә, карарга мөмкин. Искиткәч, нинди үрнәктә эшләнелде әлеге энциклопедиялар? Энциклопедияларны Росмен нәшрияты белән лицензион килешү төзеп, аларның китапларын тәрҗемә иттек. Монда китаплар инде Росмен нәшрияты тарафыннан эшләнгән. Алар инде берничә ел дәвамында сатыла, кайсы берләре 15нче елдан бирле, кайсы берләре 19нче елдан бирле. Димәк, алар укучылар арасында апробация үткән дип әйтергә мөмкин инде. Һәм менә шулардан алып без тәрҗемә иттек. Җәйгә тагын 5 китап нәшр ителәчәк дип әйттегез. Алары нинди темага багышланачак? Алары бизнес, авиация, илләр һәм континентлар, бөҗәкләр һәм этләр энциклопедиялары. Айсылу ханым, һәм инде бу китапларны кайдан, ничек табырга, кайдан укырга була? Әлеге китаплар 6+ дип маркировкаланган. Аларның 3000 данасы мәктәпләргә җибәреләчәк. Һәрбер энциклопедияның 3000 данасын без мәктәпләргә таратабыз була. Сатуга 2000 данада чыгарабыз. Аларны tatkniga.ru сайтыннан да алырга була һәм Татарстан китап нәшрияты кибетләреннән сорарга мөмкин. Бик зур рәхмәт кызыклы әңгәмә өчен. Чакыруыгызга рәхмәт.